Бисмиллаһир рахманир рахим. Миһербан һәм мөхәббәт иясе булган Аллаһ исеме белән игътибарыгызга бөек ислам тәгълиматына багышланган дини милли программабызның бүгенге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Бүгенге программабызда майдан алачак мөхтәбәр шәхесләребез. Шәхсән Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының татар теле кафедрасының мөдире профессор Илшат Сахиулла улы Насипов. Хөрмәтле тамашачылар, үзегезгә мәгълүм, туган телгә хөрмәт ул иманлылык билгесе диелә. Бу дөньяда бу җир шарының бүгенге көндә 6000 төрле телләре бар. Әлбәттә, һәр кавемгә һәм һәр халыкка иң кыйммәтлесе, иң кадерлесе ул ана теле, туган тел. Ә менә шушы туган телнең җир йөзендә әһәмияте бер төрле түгел. Менә шушы глобализация чорында милләтара, дәүләтара мөнәсәбәтне җиңеләйтү өчен куәтле һәм иң популяр телләр аерылган. Алар арасында ундүрте ЮНЕСКО тарафыннан киң кулланылган һәм әһәмиятлеләре дип санала. Шуларның арасында безнең туган телебез дә бар. Бу Россия халыклары арасында рус теленнән һәм татар теленнән гыйбарәттер. Бу принцип, әлбәттә, үзенең асылы, үзенең сәбәпләре бар. Мәсәлән, бу телләрне белгән кеше дөнья халыклары белән аралашып яши ала. Мәсәлән, татарчаны үзләштергән кеше бөтен төрки кавемнәрнең теле белән сөйләшә ала, ипи-тозлык булса да бу милләтләр белән мөнәсәбәткә керә ала. Хөрмәтле Илшат Сахиятулла улы, бүген безнең студиябызга килүегез өчен сезгә зур рәхмәт. Әлбәттә, сез галим, белгеч буларак, бу кадәр сезнең фикерегез мөһим, чөнки нәкъ галим әйткәнчә, сүзнең бөеге, бөекләребезнең сүзе. Менә халкыбызның авыз җәүһәрләрендә шундый мәкальләр бар. Һөнәр алды кызыл тел, диләр. Әлбәттә, һәр тел кеше өчен аның гыйлем һөнәренә, аның тәҗрибәсенә, гыйлем фәненә һәм дә фикер үсешенә бу кадәр тәэсир итә, икенчедән, ул аның күңел байлыгы, шигыре, җыры, әдәбиятенә бу кадәр тәэсир итә, һәм дә өченчедән, ул аның гасырлар төпкеленнән килгән мәдәни мирасына тәэсир итә, һәм дүртенчедән, кешеләрнең үзара аралашулары, хезмәттәшлек итүләре һәм дә оешуларына иң көчле корал булганы кебек, тел һөнәре дә ул бик мөһим һәм шуның өчен аңа һөнәр алды. Һөнәр башы кызыл тел дип әйтәләр. Илшат Сәхәтуллович, әлбәттә, бу хакыйкатьне сез нигезеннән, асылыннан белүче һәм халкыбызга Тел күрке, тел күрке сүз хакында безгә үз фикерләрегезне әйтсәгез иде. Чөнки ни дисәк тә, бөек ислам галимнәребез кояш җирне яктыртса, сүз кешеләрне яктыртадыр, дигәннәр. Чынлап та, Рәсәйдә татарларның үз урыннары бар. Һәм ул урын мин башка халыклар арасында иң арттан дип әйтмәс идем, ә алдандыр. Чөнки татарлар бүгенге көндә дә элек тә Россиядә күп телле халык булганнар. Ике телле халык булганнар. Бүген дә алар ике телле. Элегрәк чорда алар туган телләрен бик нык яхшы белгәннәр. Үз туган телендә белем алып, үз ата-анасыннан туган телдә бөтен күп гасырлар буе тупланган мәдәни байлыкларыбыз турында ишетеп тәрбияләнгән балалар мәктәптә дә алдынгылар рәтендә булганнар. Урыс телен, башка телләрне дә бик яхшы белгәннәр. Шуңа алар арасында элекке СССР вакытында ук безнең бик күп танылган шәхесләребез, галимнәребез булган. Дөрес, дөнья үзгәреп тора. Бүгенге көндә дөнья бик нык тиз үзгәрә. Шуңа күрәме, берникадәр соңгы вакытларда күңелне кырган, туган телебезгә берникадәр шундый түбәнсетебрәк караган фикерләр дә бар. Ләкин гомумән алганда, татарлар алар үз туган телләренә, ата-анасына караган кебек ихтирам белән карый дип әйтер идем мин. Чөнки Туган телне кадерләү иң беренче чиратта гаиләдә башлана. Әгәр дә ата-ана үз баласына гаиләдә туган телгә хөрмәт тәрбияли икән, безнең халкыбызның киләчәге булыр дип мин ышанам. Дөрес, гаиләдәге туган телгә өйрәтү генә җитми. Без туган телебезне аның бөтен серләрен, нечкәлекләрен мәктәптә дә өйрәнергә тиешбез. Чөнки мәктәп ул белем чыганагы. Мәктәп иң беренче чиратта Татар әдәби телен, аның бар серләрен өйрәтә торган учак. Чөнки һәрбер халыкның туган теленә мөнәсәбәте, аның туган теленең мәдәниятенең үсеше шушы телнең әдипләре, Шушы телне өйрәнүче галимнәрнең эшләре белән билгеләнә. Илшат Сәхәтуллович, менә галимнәр дигәндә, мин әле сабыйлыгымда, мәктәп елларында шундый әйтемнәр укыганым бар. Ул, әлбәттә, ак чапанлы Каюм Насуриның фикерләре. Ул болай язар иде. Әгәр дә берәр кеше белән мөнәсәбәт итсәң, аның теленә карама, милләтенә карама, акылына кара, дигән. Һәм шул ук дәрәҗәдә әйтә, телеңне сакла, дәүләт тотарсың, ди. Чөнки телгә мөнәсәбәт, иң беренче чиратта туган телгә мөнәсәбәт, ул халкыңның байлыгына мөнәсәбәт дигән сүз. Иң беренче чиратта синең чал гасырлардан килгән, бик күп буыннар тарафыннан тупланган мәдәни мираска уңай мөнәсәбәт дигән сүз. Туган телгә ихтирам бар икән, ул халыкларның киләчәге бар. Әгәр дә кеше милли тәрбия алган икән, ул туган телен яхшы үзләштергән икән, ул аны кадерли белә. Башка халыкларга, башка телләргә уңай мөнәсәбәттә була. Чөнки ул бу байлыкның кыйммәтен белә. Минем фикерем шулай. Илшат Сәгыйтуллович, менә сез бу кадәр матур итеп бу фикерне куәтләндердегез, аңа изах, ачыклама бирдегез. Менә Башкорт дәүләт педагогия университеты. Ул безнең гыйлем алу, туган телебезне өйрәнүнең мәркәзе. Сөекле пәйгамбәребез үзенең уку, укыту гыйлемен безгә менә болай мирас итә. Балаларыгызга туган телегезне, динегезне өйрәтмәгез дигән. Балаларыгызга туган телне һәм динегезне сөйдерегез дигән. Менә шушы сөйдерү ысулы белән һәр нәрсәне бик җиңел итеп өйрәтеп була, әлбәттә. Әйтегез әле, менә 21 гасыр башында милләтебезнең аналары сөтләрен дә имезәләр. Туган телне сөйдерү, өйрәтү аларның рухында бу куәт нинди микъдарда? Сез ничек уйлыйсыз? Башкорт дәүләт Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетына татар теле һәм әдәбиятын өйрәнергә, белгеч булырга дип алдан хыялланган, теләге булган балалар килә. Шуңа күрә аларның туган телне белү дәрәҗәләре югары. Аларның халыкка, милли мәдәнияткә мөнәсәбәте дә уңай. Бу белемнәре аларның югары уку йортында үстерелә, тирәнәйтелә. Без нигездә Башкортстан Республикасында бердәнбер бүгенге көндә мәктәпкә укытучылар әзерләү уку йорты. Шуңа күрә без үзебезнең студентларыбызны алдан ук мәктәптә укытучы булып эшләү өчен әзерлибез. Иң беренче чиратта татар теле һәм әдәбияты укытучылары итеп әзерлибез. Икенче белгечлек тә бирәбез аларга без, алар ансын инде үзләре сайлап ала. Мин татар теле һәм әдәбияты укытучыларын әзерләүче бүлекнең җитәкчесе буларак, бүгенге студентлар арасында телгә, халкыбызның авыз иҗатына, әдәбиятына, нәфис сүзгә бик югары дәрәҗәдә ия булган балалар килә дип әйтер идем. Ләкин һәр чорның үз баласы. Мин 25 елдан артык югары уку йортында эшләгән укытучы буларак чагыштырырга мөмкинлегем бар. Шуңа күрә без вуз укытучылары балаларны үзгәртергә тырышмыйбыз. Үзебезгә яраклаштырырга тырышмыйбыз, ә без үзебез заман баласына яраклашырга тырышабыз. Безгә бу таләпне университетның җитәкчелеге дә куя. Чөнки безгә балаларга аларның бүгенге көн таләпләренә, уй-хыялларына яраклашырга җиңелрәк. Без белгечләр, ә алар балалар. Шуңа күрә без аларга хәзерге заманның тиешле дәрәҗәдә белем бирердәй алымнарга өйрәтәбез балаларны. Шуңа күрә безнең эш алымнарыбыз да аларга яраклаштырыла. Хөрмәтле Илшат Сәхибуллович, менә мин сабыйлыгымда, мәктәп елларында шуларны хәтерлим. Безнең татар теле укытучысы Мөкәрәмә Халфина Баязит авылында, Миякә районында шул чаклы өзелеп, безне яратып, туган телебезне өйрәтер иде. Ул бу кадәр татар әдәбиятына, туган телебезгә мәхәббәт үстерә алган, мин хатта бүген дә татар теленең лар, ләр, гына, генә, кына, кенә кисәкчәләренең дөрес язылышын хәтерлим. Димәк, укытучыбыз туган телебезне, милләтебезне, халкыбызны сөйдерә алган. Менә Башкорт дәүләт педагогия университетының Акмулла исемендәге университетның студентларын, хезмәткәрләрен, галимнәрен мин һәрвакыт йөрәгемнән кичереп торам һәм аларда бер куәт, бер дәрт, бер илһам бар. Бу өметле укучылар, димәк, безнең бәхетле киләчәк алар белән бәйледер. Бездә укучы студентлар, алар бик сәләтле балалар. Алар туган телне һәм әдәбиятны яхшы дәрәҗәдә мәктәптә үзләштереп кенә килмиләр, ә алар гомумән халкыбызның милли биюләрен, җырларын белеп киләләр. Без аларга бар яклап та бу сәләтләрен үстерергә мөмкинлек тудырырга тырышабыз. Шуңа да безнең дәресләребез кайбер очракларда гына түгел, ә бик еш кына шундый милли бәйрәмнәргә әверелеп китә. Балалар монда үзләренең Дәрестә алган белемнәрен җырлап, биеп тә бирәләр. Күп кенә безнең, мәсәлән, ул фольклор практикасы буенча булсынмы, диалектологик практикасы буенча булсынмы, отчетларын иҗади итеп тапшыралар. Бу яклап безнең студентларыбыз бик нык сәләтле. Хәтта шундый милли бәйрәмнәрдә, милли кичәләрдә аларның чыгышларыннан безгә килгән кунаклар бик нык канәгать булып кайтып китәләр. Алар безнең балаларыбызга рәхмәтләр укыйлар. Халкыбыз бу балалар булгачтан әле яши икән, туган телебез бар икән, милләтебезнең киләчәге бар икән дип сөенеп кайтып китәләр. Димәк, бу төрле замани җайсызлыклар алар бетәчәк, газаплар да китәчәк, ни дисәк тә, бәхетле киләчәк безнеке булачак дип өмет итик. Әгәр дә бер милләтнең йөрәгендә Хыяллары бар икән, димәк, аның өмете дә бар, өмете булганнарның киләчәге дә бар. Илшат Сәхәдуллович, менә сезнең күп кенә таләбәләрегезне, студентларыгызның кайсы төбәкләрдә ничек хезмәт иткәннәренә хәтле беләбез. Мәсәлән, Рәмис Гыйзетдинов. Сез студентларыгызны күп телле итеп әзерлисез, Аллага шөкер, алар татар телендә, рус телендә, Төрек, гарәп телләренә дә, инглиз телләренә дә әвәслекләре бар. Бу күп теллелек, әлбәттә, фазыйләттер. Мәсәлән, Рәмиз Гыйзетдинов ул Ихлас мәчетебездә әле ярдәмче имам вазыйфасында, шул ук дәрәҗәдә, менә ул менә инде унҗиденче елны Башкортстан Фәннәр академиясендә тарих-тел бүлемендә аспирантурада укый башлады. Димәк, яшьләребез һәм милләтне, һәм аның динен тартачак. Без иң беренче чиратта укытучылар әзерлибез, чөнки инде татар телен һәм әдәбиятын мәктәптә бик сәләтле һәм балаларның Күңелләрен яулый торган мөгаллимәләр, мөгаллимнәр укыта икән, алар телгә дә мәхәббәтне шулай тәрбиялиләр. Чынлап та, безнең студентларыбыз мәктәптә генә түгел, ә бик күп өлкәләрдә эшлиләр, танылалар. Алар безнең уку йортыбызны таныталар. Без алар белән горурланабыз. Мәсәлән, Рәмис Гыйздинов ул бик тә сәләтле студентлардан. Андый студентларыбызның бик күп булмый, ләкин инде барлар алар бездә. Шуңа күрә бездә бит татарлар гына түгел, ә төрекләр дә, казахлар да, таджиклар да килеп безнең бүлегебездә укыйлар, туган телләрнең, күп телләрнең серләренә төшенәләр. Бик тә сәләтле, гыйлем ягыннан гына түгел, ә иҗади яктан студентларыбыз бар. Шуларның берсе Стәрлетамак татар гимназиясен тәмамлап, алтын медальгә тәмамлап, безгә укырга кергән Зөлфирә Сөнәгатуллина. Ул безнең бишлегә генә укып калмыйча, ә барлык чараларда актив катнаша, шигырь яза, Сәнгатьле шигырь сөйли, җырлый. Без бу мондый студентларыбыз белән горурланабыз. Илшат Сагандулович, әйе, Зөлфирә Сөнәгатуллина. Без аның чыгышларын, аның иҗатын күздән кичереп барабыз. Әйтәләр бит, менә шушы җир йөзеннән күкләргә ирешкән бер моң, бер мөхәббәт бар. Ул, әлбәттә, халкына, милләтенә мөхәббәт белән типкән йөрәкнең тавышы һәм моңы. Ә хәзер сезнең игътибарыгызга Зөлфирә Сөнәгатуллина башкаруында халкыбызның мәңге үлмәс җәүһәрләрен тәкъдим итәбез. Рәдиф Гаташ. Татар китабы. Киштәсендә, хәтерендә илнең, бабамнарның күпме китабы. Пергаментлар, кулъязмалар сөйли. Гасырларның безгә. китабы. Сөйлә, китап, Болгар чорларыннан, тарихыңнан оят. Сөйлә, әйдә, телгә килсен Якуб улы Йосыф, һәйкәл булып бассын Зөләйха. Сөйлә, фани дөнья сүзен, сөю җырын борынгылар ничек үз иткән. Мәхәббәтнамәләр безгә нигә һаман алмас кашлар, шигъри йөзектә? Сөйлә, китап, сәйф сарайлар, гөлстаннар ничек калганнар? Янган калалардан исән, имин, чордан чорга күчеп барганнар. Сөйлә, Китап, нинди хикмәтле җыр! Мәүлә Колый, 30 Имәни. Нинди кыйссаларга тап булганбыз акмуллалар телен өйрәнеп. Сөйлә, китап, нинди гамьнәр кичеп, төрле илләр үтеп, шулай да Бирдең. Алмаз телебез ачкычларын, бабамнарның газиз тавышларын ишеттердең ничек Тукайга. Асыл мираслары заманнарның, гасырларның оран хитабы хәтерләрдә калсын. Сөйлә, Әйдә, син үлемсез халык китабы сөйлә, сөйлә. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Игелек бу тел белән әнкәм бишектә көйләгән. Аннары төннәр буена Әткәм хикәят сөйләгән, аннары төннәр буена әткәм хикәят сөйләгән. И туган тел Һәрвакытта ярдәмең берлән синең Кечкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым минем. Кечкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым минем. Безнең мондый сәләтле студентларыбыз бик күп. Чөнки без аларны мәктәпләрдән эзләп алабыз. Туган телгә мәхәббәтне иң беренче чиратта гаиләдә һәм мәктәптә тәрбиялиләр. Бу туган телне яраткан, әдәбиятны яхшы белгән балалар республика татар теле һәм әдәбияты олимпиадаларында, төрле конкурсларда катнашып, Мифтахетдин Акмулла исемендәге университетның онлайн режимда бирелә торган олимпиадаларында катнашып, безгә теләп киләләр. Илшат Сәхәтуллович, безгә мәгълүм булуынча, Сез Башкортстан татарлары милли-мәдәни автономиясе белән уртак проектлар, хезмәттәшлек алып барасыз. Менә бу юнәлешләрдә нинди планнарыгыз, нинди теләкләрегез бар? Башкортстан татарларының төбәк милли-мәдәни мөхтәрияте белән генә түгел, Ә без барлык республиканың һәм республиктадан читтә булган татар иҗтимагый оешмалары белән тыгыз хезмәттәшлек итәбез. Алар белән безнең уртак проектларыбыз күп. Ләкин иң беренче чиратта без Башкортстан татарларының төбәк милли-мәдәни мөхтәрияте белән хезмәттәшлек итәбез. Чөнки алар безгә күп төрле ярдәм, киңәшләр белән киләләр. Безнең уртак проектларыбыз бар. Мәсәлән, бөек шагыйребез Габдулла Тукайның истәлегенә багышланган Тукай моңнары мәктәп балалары өчен сәнгатьле уку конкурсы. Бу конкурста Тукайның шигырьләрен Татар, башкорт, урыс, немец, инглиз, мари, мордва һәм бик күп телләрдә мәктәп балалары сәнгатьле итеп уку ягыннан ярышалар. Ул безнең Тукай күп телләрдә дип атала. Шулай ук безнең традицион булып киткән бу Россиядә бердәнбер татар бүлеге студентларының Ярышы, профессиональ ярышы дип әйтергә кирәк, ул ана теле дип атала. Быел аны без унберенче тапкыр уздырачакбыз. Бу ана теле конкурсын без елда билгеле бер галимгә, татар методистына, туган телне өйрәтүгә өлеш керткән билгеле шәхескә багышлыйбыз. Быелгысын Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының 50 еллыгына һәм җәмәгать эшлеклесе, дәүләт эшлеклесе, әдәбият һәм тел галиме, язучы Галимҗан Ибраһимовның 130 еллыгына багышлаячакбыз. Ана теле конкурсында Россиянең югары уку йортларында, татар бүлекләрендә укучы иң-иң алдынгы студентлар килеп көч сынашалар. Менә бу уку елында гына әле безнең тагын инде шушы мин санап үткәннәрдән тыш Габдулла Тукайның Уфага килүенә 105 еллыгына багышланган Тугандаш халыкларның әдәбиятларында традицияләр күчемлелеге дигән халыкара фәнни-гамәли конференция дә булачак. Аны без май аенда уздырырга планлаштырабыз. Башка бик күп чаралар бар. Без аларның барысын да татар иҗтимагый оешмалары белән берлектә, татар җәмәгатьчелеге белән берлектә, шулай ук инде, Мөхәммәт хәзрәт, сезнең катнашлык белән дә уздырабыз. Әйтегезче, инде бик якында, 21 нче февраль, Халыкара туган тел көннәре билдәнәчәк. Бу җәһәттән Башкортстан дәүләт педагогия университетында, гомумән, татар зыялылары арасында, җәмәгатьчелек арасында нинди чаралар ният иттегез? Туган тел, милли мәдәният, әдәбият, халык иҗаты безнең һәрбер чараларыбызның үзәгендә. Шулай да махсус рәвештә Халыкара туган телләр көне дип игълан ителгән көнне без бигрәк тә яратып каршы алабыз. Быел без бу көнне Башкортстанның мәктәпләрендә озак еллар буе татар теле һәм әдәбияте укытучылары булып эшләгән ир-ат укытучыларны үзебездә җыеп, аларның тәҗрибәләре белән танышасыбыз килә. Аларның осталыкларын, осталык серләрен яшь буынга күчерә максатында бер методик семинар уздырасыбыз килә. Бу чараны без Башкортстан татарларының төбәк милли мәдәни мөхтәрияте һәм Башкортстан Республикасы татар хатын-кызлары Гыйззәтуллина Волжская Сәхибҗамал оешмасы белән берлектә уздырырга җыенабыз һәм бу озак еллар дәвамында балаларга туган тел серләрен өйрәткән ир-ат укытучыларыбызны хөрмәтлисебез килә. Мәктәп өчен ир-ат укытучы ул бик нык кадерле шәхес. Әлбәттә. Туган телен кадерләгән халык, хөрмәт иткән халык үзе дә хөрмәткә лаек халык. Илшат Сәхибатуллович, без олуг ватаныбыз Русиядә яшибез. Безнең халкыбыз рус телен дә яхшы белергә тиеш. Бу Риза Фәхретдин хәзрәтләренең дә безгә нәсыйхәте. Чөнки ул рус телен генә түгел, инглиз, фарсы теллә, башка телләрне дә белүебезне нәсыйхәт иткән. Ә шулай да башка телләрне белү, өйрәнү, үзебезнең телебезне кәмсетү, я булмаса икенче планга кую хисабына булмасын иде дип без дә догалар кылмактабыз. Татарлар элек-элек тә, бүгенге көндә дә башка халыклар арасында бик тык, бик нык ихтирамлы халык. Бу ихтирамны алар гасырлар буе башка халыкларның телләренә, мәдәниятенә, диненә ихтирамлы һәм игътибарлы булып яулаганнар. Димәк, мәдәнияткә дә башка дөнья мәдәниятеннән үрнәк алып, тәҗрибә алып ирешкәннәр. Хезмәт, бары тик хезмәт аркасына аркасында гына халкыбыз һәм татар теле ЮНЕСКО тарафыннан да ундүртенче урынга куелган. Чынлап та шулай. Чөнки үз йортыңда, үз кысаларыңда гына кайнау, үз телеңне генә хөрмәтләү, үз милли байлыгың белән генә һәрвакыт горурланып йөрү ул халыкны чикли. Ә фикер. Аралашкан саен кешенең гомуми Фикер йөртүе, күз карашы киңәя. Дөньякүләм халыкларның мәдәниятенең иң кыйммәтле казанышларына таянып, безнең халкыбыз элек-электән үк шундый югарылыкларга ирешкән, ихтирам казанган дип саныйм. Шуңа күрә дә ул шундый дөньякүләм казанышлар тудырган. Милли, мәдәни кыйммәтләр тудырган. Ләкин һәрбер әйбернең нигезе бар. Ә бу нигез безнең халкыбызның аны милләт иткән, башка халыклар арасында таныткан татар теле. Шуңа күрә дә һәрбер казанышның, һәрбер халыкның үсешенең нигезе туган телдә, туган телгә хөрмәттә, аны саклауда, аны үстерүдә. Димәк, һәр телнең, һәр милләтнең бөеклеге аны башка милләтләрнең мәдәниятен, телен, рухи көчләрен үзенә үзләштерә белүдән гыйбарәттер. Ә инде башка мәдәниятләрдән, фәннән үзенә гыйбрәт ала алмаган милләтләр җир йөзеннән югалганнар, алар батканнар, дигән фикерләрне. Әһле ислам галимнәребез безгә нәсыйхәт итә. Бу чынлап та шулай. Мин сезнең белән килешәм. Ләкин туган телне саклауда, туган телне үстерүдә, аның киләчәген булдыруда без бүгенге көндә барысын да эшлибез, бөтен кулыбыздан килгәнне башкарабыз дип мин әйтеп бетермәс идем. Чөнки бу өлкәдә безнең кимчелекләребез дә бар, җитешсезлекләребез дә бар. Заманның тискәре тискәре йогынтыларына берникадәр бирешәбез. Дөрес, без ата-бабаларыбызның шундый бай мирасын сакларга тырышабыз, ләкин барысын да эшлибез микән дигән сорау да куерга мөмкин. Тагы да бер сорау. Менә галимнәребез әйтәләр, милләтне аякта тоткан көчләр бар. Әлбәттә, ул тарих, аны яхшы белү. Аның телен яхшы белү. Аның динен тоту, диләр. Болар барысы да галимнәребезнең фикере. Менә Аллаһ сәнгать сахибе булган мөэминнәрне сөяр дигән пәйгамбәребезнең хәдис шәрифенә караганда, әлбәттә, аның изах ачыкламасы Аллаһ Тәгалә үзенең һөнәренең остасы булган кешеләрне сөяр дигән. Менә мин сезнең фикерегезне беләсем килә. Башкортстан дәүләт педагогия университетында иҗатка, сәнгатькә аерым урын бирелә. Менә яшьләрнең чыгышында менә әле карап торабыз. Менә милләтне аякта тоткан көч, аның теле, тарихы, дине дисәк тә, милләтне аякта тоткан көч, ул аның сәнгатенә, иҗадына үз мөнәсәбәтеннән гыйбарәттер. Мәсәлән, Болгар. Болгарның инде шәһәре, биналары җир белән тигезләнгәннәр юк, ләкин аның халкы гасырдан гасырга үзенең моңы, җыры аркасында, йөрәктән йөрәккә күчкән иҗади җимешләре аркасында бүген дә безнең йөрәкләребездә сакланган. Менә милләтне саклаган иң куәтле көчләргә сез ничек карыйсыз, аларны ниләрдән дип уйлыйсыз? Һәрбер халык, әгәр дә үзенең киләчәген өметле итеп күрәсе килә икән, ул үзенең үткәнен белергә тиеш. Ул үткән, үткәндә булган казанышларны, Ул үткәндә булган аяныч хәлләрне дә белергә тиеш, аларны өйрәнергә тиеш. Казанышлардан ул файдаланырга тиеш. Ялгышлык, хаталардан шулай ук үрнәк алырга тиеш. Аларны төзәтү өстендә эшләргә тиеш. Тик шул очракта гына ул үзенең киләчәген дөрес булдыра ала. Без бик нык үзебезнең тарихыбыз, үткәндә булган казанышларыбыз белән мактанырга, горурланырга яратабыз. Ләкин тарихта булган аяныч хәлләрне дә без онытмаска тиешбез. Ул хаталарны кабатламаска тырышырга тиешбез. Дөньядагы башка халыкларның шундый аяныч язмышларыннан үрнәк алып, бүгенге көндә аякка басканнарыннан басканнарына сокланып игътибар итәргә тиешбез. Тик шундый очракта гына без үзебезне мөстәкыйль, хөр милләт итеп, халык итеп күз алдына китерә алачакбыз. Иң беренче чиратта туган телебезгә хөрмәт булырга тиеш. Дөньядагы халыклар, югары мәдәниятле халыклар туган телен хөрмәтләгән халыкларны, милләтләрне санга сугалар, аларны ихтирам итәләр. Без шуны белергә тиешбез. Илшат Сахиятуллович, Тугры фикер. Менә сез әйттегез, туган телебезне өйрәнүдә, укытуда безнең һәм хөкүмәт каршында, һәм үзебезнең күңел шәрифкә күрә бер бәйсезлегебез бар. Ләкин бәйсезлек ул бәйдән ычкыну дигән сүз түгел. Менә иң борынгы халыклар, яһүдиләр халкы өчен Иерусалим никадәр изге булса, әрмәниләр өчен Арарат изге, рус халкы өчен Мәскәү никадәр якын булса, татар халкы өчен, әлбәттә, Казан мәркәзебез, рухи мәркәзебез. Менә сез татар теле кафедрасы, уку-укыту әсбаплары, методик материаллар һәм татар теле китаплары, әдәбият китаплары чыгару, әзерләү буенча Казан мәркәзебез белән сез нинди мөнәсәбәттә? Татар теле, татар әдәбияты, татар тарихы белән шөгыльләнгән үзәк буларак, татар теле һәм әдәбияты кафедрасы барлык татар укытучыларын әзерләү, татар мәдәниятенә, татар теленә, татар э, тарихына кагылышлы булган үзәкләр белән тыгыз хезмәттәшлектә тора. Дөрес, Россиядә татар теле һәм әдәбияты бүлекләре югары уку йортларында елдан-ел азая. Ләкин безнең республикабызда бу бүлекләр Татар теле һәм әдәбияты кафедралары әле өч үзәк булып, ныклы аякта басып эш итә. Һәм иң беренче чиратта алар Казан белән элемтәдә, хезмәттәшлектә. Мәсәлән, безнең уку йорты Казан федераль Идел буе университеты белән элек озак еллар дәвамында бәйләнештә. Аларның галимнәре безгә киләләр, үзләренең казанышларын таныталар. Без аларга барабыз. Мәсәлән, мин үзем соңгы 4 ел дәвамында Казан федераль университетының татар бүлеге студентларының дәүләт имтихан комиссиясе рәисе булып хезмәт иттем. Бу безгә аларның белемнәренә игътибар итергә, аларның татар теле һәм әдәбият өлкәсендә казанышлар белән танышырга, тәҗрибә уртаклашырга мөмкин мөмкинлек бирә. Кирәк очракта без аларның уңай тәҗрибәләрен үзебез дә файдаланабыз. Ләкин инде безнең Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетында белем алган студентларның белем дәрәҗәләре түбән дип әйтмәс идем. Алар бу өлкәдәге иң алдынгы уку йортлары белән бәйләнештә торалар. Һәм аларның да белем дәрәҗәләре югарыдан дип әйтер идем мин. Уку әсбапларына килгәндә инде чынлап та дәүләт стандартлары гомуми таләпләр куя. Һәм бу гомуми таләпләргә җавап бирердәй дәреслекләрдә бер төрле булырга тиеш дигән фикердән чыгып, без элек-электән үк инде Казаннан татар теле һәм әдәбияты буенча дәреслекләрне мәктәпләребезгә алдыртабыз. Ләкин инде Башкортстан Республикасында да дәреслекләрне булдыруда уңай тәҗрибә бар иде. Без ул дәреслекләре белән вакытында бик уңышлы файдаландык. Дөрес, соңгы вакытларда бу дәреслекләр чыгудан туктады. Ул инде дәреслекләрне федераль дәреслекләр исемлегенә экспертиза аша кертү белән бәйле булды. Киләчәктә мин өметләнәм инде без ул уңай тәҗрибәбезне файдаланырбыз дип. Шундый өмет бар. Үзебездә дә берникадәр уку әсбаплары, дәреслекләр әзерләрбез, бастырып чыгарырбыз дип. Бу эшләрегездә үзегезнең йөрәкләрегезгә дәрт, калебләрегезгә куәт телибез. Хөрмәтле тамашачылар, бүген Башкорт дәүләт педагогия университетының профессоры галиҗәнап Илшат Сахиятулла улы Насипов булды. Ә хәзер Мөхтәбәр шәхесләребез рубрикасында бөтен Башкортстанны, Дүртөйле төбәкләрен үзенә гашыйк иткән Дүртөйле район татар халык театрының баш режиссеры Азамат Гыйльманов җәнаплары белән очрашуны тәкъдим итәбез. Әй, газиз милләт! Бу галәмнең Җир дип исемләнгән зәңгәр планетасына халыкара туган тел көннәре якынлашты. Хәбәрегез булсын ки, бөек галим һәм драматург, милләтнең тарихындагы бер йөзек кашы Туфан бабабыз Миңнуллин бер әңгәмәсендә болай диде. Сез бәхетлеме дип сорагач, Туфан абзыебыз, Мин бәхетле, диде. Ләкин мин үзем бәхетле булып, халкым бәхетсез булса, халкым телсез калса, миңа андый бәхет кирәкми, дияр иде. Газиз вә газамәтле тамашачылар! Бу җәһәттән бүгенге Мөхтәбәр шәхесләребез рубрикасында бездә Дүртөйле район татар халык театрының баш режиссеры Азамат Гыйльманов. Хуш килдегез безнең студиябезгә, Азамат әфәнде. Әлбәттә, театрыгыз хакында халкыбызга Билдәле, иҗатыгызны күзәтеп барабыз. Менә шушы Туган тел бәйрәме көннәреннән, уңаеннан, безгә мәгълүм булуынча, сезнең инде Нур татар дәүләт театрында нәүбәттәге бер әсәрегезне күрсәтәчәксез. Сез әүвәл шушы театрның хосусиятләре, нечкәлекләре хакында таныштырып китсәгез иде. Исәнмесез, әссәламу галәйкүм. Хөрмәтле тамашачылар, без безнең театр, Дүртөйле халык театры бүгенге көндә Зөфәр Султанов исемен йөртә. Ә инде Зөфәр Султановның исемен йөртүдә бу билгеле шәхес. Республика гына түгел, якын-тирә республикаларга да таныш булган безнең шәхесебез Зөфәр абыебыз. Зөфәр Султанов ул 68 елда шушы халык театрын булдыра. Үзе төп рольләрдә уйнап, тормыш иптәше Сәкинә апа белән, шулай ук ул режиссер буларак та үзе әсәрләрне үзе куеп барды. Ә әсәрләргә килгәндә, репертуарга килгәндә, инде ул гел классик әсәрләр белән барды. Безнең татар, башкорт халкына якын булган, аның күңеленә якын булган әсәрләрне генә сайлап куя белде. Ә инде без бүгенге көндә яшьләр аның эшен дәвам итеп, без дә күбрәк алабыз шушы Туфан абый Миңнуллин кебек зур шәхесләрнең әсәрләрен күбрәк куярга тырышабыз. Әйтик, аның Яшьлек белән очрашу әсәрен куйдык. Шулай ук менә әле быел гына, менә яңа гына чыгардык, тагын бер әсәре, ул Нәзер дигән әсәрне. Менә шул тамашачылар сезнең алдыгызга, каршыгызга дип әйтикме, бу әсәрне тәкъдим итәчәкбез Татар Нур театрында. Хөрмәтле Азамат әфәнде, халкыбызның авыз җәүһәрләрендә шундый мәкальләр бар. Ау кошы борыныннан, зирәк акыллы кеше теленнән билдәлә, диләр. Менә сез Туфан абзыебыз Миңнуллинның Нәзер әсәренә күңел салгансыз. Ул русча обед, обещанное, торжественно обещанноедан да бәлки киләдер. Ләкин нәзер, димәк, вәгъдә. Мөкаддәс китабыбыз Коръәндә Хаҗ сүрәсенең 29 нчы аятында Раббымыз Аллаһ вәл юфу нузурахум дип боера. Нәзерләрегезне җиренә җиткерегез дигән аят бар. Димәк, бу аят икән, кеше нәзер әйткән икән, димәк, бу гыйбадәт. Ә гыйбадәтләрне җиренә җиткерү Аллаһ каршында бер тугрылыктыр. Күрәсез, бу Туфан абзыебызның акылына, аның көчле драматург булуына бер дәлилдер. Әйтегез әле, шушы әсәрне сайлавыгыз һәм халык арасында ул ниләргә казанды? Хәзрәт, сезнең белән мин килешәм. Чынлап та ул Туфан абый ул проблемаларны дөрес итеп табып, аны чыгарып, менә халыкка чыгарып сала белә. Аның һәрбер әсәрен алсак та ул үзенчәлекле бер проблеманы күтәреп чыга, һәрбер әсәрендә. Ә бу инде Нәзер дигән әсәрен без ничек алдык? Соңгы вакытларда гомумән безнең халыкта Безнең генә халыкта түгелдер, бәлкем. Менә халык арасында буш куык, буш сүзләр йөри башлады. Менә буш сүз. Әйтәләр, эшләмиләр. Әйтү бит ул, димәк, син әйткәнсең икән, бу нәзерең булып чыга. Менә мин шуны эшлим, мин шуны эшләячәкмен. Шулай булса, шулай булсын, әйбәт булсын дип. Ә бит тормышта гел алай гына бармый. Шуңа күрә әз генә халыкның э, күңеле дөреслек белән барсын өчен, менә э, әйткән сүзеңә син җавап бир. Шунлыктан без шушы әсәрне ишетеп калып, эзләп таптык. Әлбәттә инде бу компьютерларда да юк, китабында да юк. Без моны э, шул эзләп, кулъязма аша эзләп табып алдык һәм дә куерга булдык. Аның э, мәгънәсендә, нәзердә э, без моны ул э, баштан инде трагикомедия булып язылган, ә без моны бәләкәй генә теге шаяру комедиягә әйләндердек. Трагедиясен алмадык. Ни өчен әйткәндә, халыкка бүгенге көндә җитәрлек трагедия бар. Көндәлектә. Ә матур күңел теге күңелле булып э, кайтып китү ничектер э, киләчәккә менә шушы э, күңелнең матурлыгы калсын нидә безнең тамашачыларда дип шул әсәрне бераз гына без үзгәрттек. Димәк, бу әсәр үзе дә милләтнең бер интеллектуаль ягын күрсәтә, шаянсыз Тормыш, хәят булмас. Ә шулай да Туфан абзыебызның иҗадына тагы да бер күз ташлыйк. Менә Туфан абзыебыз бу кадәр динне белгән һәм диндар. Һәм безнең халкыбыз да, Аллага шөкер, гасырлар төпкеленнән ислам динендә тәрбияләнгән. Һәм ул үзенең нәзер әйтүен һәм Аллаһ каршында бу сүз әйтелгәч, аны гамәлгә куюны бик зур җаваплылык дип таный һәм менә шуның турында бу әсәр сәхнәләштерелгән, әлбәттә, ул соклангыч. Рәхмәт, менә тамашачыларны чакырып калабыз. 15 февраль көнне Татар дәүләт драма театрына. Ә хәзер сезнең игътибарыгызга Нәзер әсәреннән бер өзек тәкъдим итәбез. Әйдә тагы шулай сүз сөйләшик. Кара әле. Нәрсә инде тагы? Әгәр дә икебез дә исән-сау кайтсак, хатыннарны алыштырыйк. Нәрсә? Төнегә түгел, ротага! Кит әле! Нәрсә уйлап чыгарасың? Кара әле, минем әнинең әбисе багучы булган. Булсасы! Шулай дип әйткән, әгәр дә нәзер әйтсәң, нәзерең үтәмичә гомер өзелмәй дигән. Бәлки безнеке дә гомеребез өзелмәс, ә? Бәлки исән-сау кайтырбыз, ә, авылга. Үләсе килми минем, үлемнән куркам мин. Син. Бер атна. Әйе. Минем хатын белән торачаксыңмы? Ә? Бей, бей. Заһирә дә синеке булачак бер атнага. Ә. Тор. Әй. Син нәрсә? Чынлап, алышып торырга дисеңме? Чынлап була инде алышкач. Бергә йоклапмы? Шулай була инде. Кит әле, шулай була димени? Нәрсә әйткәч була ул? Җыен юкбарны син уйлап чыгарасың инде. Юкбарны. Үләсе килми минем, Хисми. Соң, Соң үләсе килми дип. Әниемнең әбисе шулай дип әйткән дисеңме? Әйе. Ишеткән бар иде аны. Бик күпне белгән багучы булган ул. Ату. Кара әле. Рәхмәт. Әйдә без болай сөйләшәбез, ә? Менә Алышып торырга, бергә йокларга, тик тимәскә. Менә шулай. Тимәскә. Маһирага ышанып бетмим мин. Бер авызы тисә кире кайтмавы бар. Булдымы? Сөйләштекме? Тимәскә. Син дә тимисең. Мин дә тимим. Сөйләштек? Сөйләштек. Нимә? Куллар бирешергәме? Нәзер әйткәч, беркетеп тернәк куярга тиеш. Ә, беркетеп? Әйе. Ярый алайса. Әйдә. Тот! Ат! Хөрмәтле Азамат әфәнде, халкыбыз арасында тагы да бер шундый мәкаль бар. Акыл ул сандык. Тел аның ачкычыдыр. Менә бу әсәргә сез тел күркен биргәнсез, рухыгызны, гыйлемегезне, тәҗрибәгезне туплагансыз. Бүгенге татар театрында, халык театрларында булсынмы, профессиональ театрларда булсынмы, бу тел халәтенең саклануы һәм аның үсеше нинди халәттә дип уйлыйсыз? Телен белмәгән илен югалткан, ди халык. Без инде тел, әлбәттә, сәхнәдән матур булып яңгырап торырга тиеш. Кеше, тамашачы киләме? Тамашачы килсә, карап, Тыңлап, менә минем телем шушы икән дип. Менә шушы телдә сөйләшергә кирәк икән дип кайтып китсә, без инде моны э, үзебезчә, үзебезнең э, әйтәсе сүзебезне, димәк, җиткергәнбез дип әйтәсе килә. Димәк, тыңлагач халык җанына рәхәт, тәненә сихәт алырга тиеш. Әлбәттә, әлбәттә. Э, тагын әйтәсе килә, безнең күп Драматурглар дибез име, телләрен бозалар. Барыбер дә сәхнәдә тел бозыла. Менә әсәрләрне алып укыйбыз. Менә бу әйбәт күренеш түгел. Ул э, әйтә, әйтәләр инде, менә бүгенге тормышка яраклы бу тел дип әйтеп, сәхнәгә чыгаралар. Бу дөрес түгел диясе килә минем. Миңа калса сәхнә ул, димәк, матурлыкны ярата. Димәк, дөрес сөйләүне ярата. Без халык килергә тиеш, именно менә шуны күрер өчен, яисә ишетер өчен килергә тиеш. Димәк, безнең театрыбыз безнең өчен. Безнең өчен. Халык арасында әйткәч, әйтмешләй, туган телем үзем өчен, башка телләр көнем өчен диләр. Димәк, спектакльләр, театраль әсәрләр дә көнебез өчен түгел, үзебез өчен иҗат итәргә тиеш. Әлбәттә. Менә шунлыктан без инде Туфан абыйның да алуыбыз, әсәрен алуыбыз да сәбәбе шул. Ал, аның теле матур. Матур тел. Саф татарча. Дөрес итеп сөйләп, э, җөмләләрен дөрес итеп төзү. Э, менә Туфан абыйның аның э, таланты. Әйе, милләтебезнең йөзек кашы булырдай мәшһүр драматург Туфан абзыебызның иҗады хакында, аның Нәзер әсәре хакында сүз барды. Бүген сезнең каршыгызда Мөхтәбәр шәхесләребез рубрикасында Дүртөйле район татар халык театрының баш режиссеры Азамат Гыйльманов булды. Әй, газиз милләт! Олуг халкымның авыз җәүһәрләрендә әйтелгәнчә, үз телен кадерләмәгән милләтнең кадере булмас, диелгән. Без олуг халкыбызга шәрифият, кадер-хөрмәт, гали дәрәҗәләр теләп, сезнең белән хушлашабыз.